Азнакайда ел саен Җиңү бәйрәме алдыннан мәктәп укучылары арасында хәрби җыр һәм саф бәйгесе уздыру матур традициягә әверелде. Юбилейный стадионында узган бәйгедә быел шәһәр мәктәпләреннән ун отряд катнашты. Чарада катнашучыларны район хәрби комиссариаты җитәкчесе Руфат Гайнетдинов сәламләп, аларның барысына да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Тантаналы марш белән атлау, рапорт бирү, командаларны төгәл үтәү, җыр башкару осталыгын бәяләү, жюри әгъзалары боларның барысын да зур игътибар белән карады. Вольно! Взвод командирлары арасында кызлар күпчелекне тәшкил итсә дә, кайбер бәйгеләрдә алар егетләрдән дә уздырып, хәрби юнәлештә дә сынатмауларын исбатладылар. Здравия, товарищи учащиеся! Здравия желаю, товарищ подполковник! Вольно, командуй. Взвод, сомкнись! Равняйсь! Смирно! Быелгы киеренке бәйгедә Азнакайның җиденче мәктәп укучылары беренче, икенче һәм беренче мәктәп укучылары икенче, гимназия өченче урынны яуладылар. Җиденче мәктәп укучысы Реналь Топоров һәм беренче мәктәптән Саида Садыйкова иң яхшы взвод командиры номинациясендә бүләкләнделәр. Песня у нас проходит в Вот нашем районе. два пролета столба. Это одно из Это мероприятий, которое дистанция дети между с взводами. нетерпением ждут и Честь действительно нужно отдавать с вот желанием, с большим желанием в нем участвуют. Как? Данное мероприятие проводится в рамках подготовки к параду Вот 9 перед, перед мая проходом с один, целью патриотического воспитания а, учащихся, с цифрой 4, их, перед ним еще столб их без подготовки цифры. к строевой Вот оттуда вы уже должны подготовке, скомандовать, песни, командир взводов, песни. смирно, Ну равней и, конечно направо. же, И проходите, как я когда уже говорила, трибуну уже воспитание пройдете, патриотических чувств я не и вижу, какая готовности цифра. гордиться и Только защищать после этого свою команда...